Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Милләтебез тарихына, аның үткәненә нисбәтле әңгәмәләр циклын дәвам итәбез. Һәм студиябездә тагын хөрмәтле тарихчы галимнәребез. Тарих фәннәре докторы, этнолог Дамир Исхаков, Миргасим Госманов исемендәге Алтын Урданы һәм татар ханлыкларын өйрәнү үзәге җитәкчесе Илнур Миргалиев һәм Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының өлкән фәнни хезмәткәре Әнвәр Әхсәнов. Хәерле көн исәмез. Дамир әфәнде, әлбәттә инде без бүген сөйләшүебезнең темасын әйтүдән башларбыздыр. Бүген кайсы дәүләткә, кайсы темага тукталабыз? Безнең теләк бар иде бүген Нугай Урдасы турында сөйләшергә. Минем кулда китап бар, Вадим Трепавлов язган, бик билгеле тарихчы, шушы өлкәдә. Исеме аталган Нугай Урдасы турында Арда самовольная дигән. Безгә ни өчен Нугайлар турында сөйләшергә кирәк? Нугайлар Идел, Урал регионында әһәмиятле роль уйныйлар. Нугай Урдасы дип әйтәм инде. Һәм алар аннан соң татарның этногенезында күп кенә катнашалар. Татарның түгел, безнең күрше башкортлар этногенезында нык катнашалар. Без ул турыда шуңа күрә ныклап белемле булырга тиеш. Кайбер нәрсәләрнең төбенә төшү өчен. Менә узган ел бер интервью чыкты. Ул Башкортстаннан Ринат Фазлудинович Гатауллин дигән галим, икътисад белгече. Ул минем күптәнге дус, аспирантурада бергә укыган идек аның белән. Шуның бер кызыклы бар, хатирәсе. Башкортстанда телләр турында закон бөтен республикалар карарында соңрак кабул ителде. 1999 елда гына. Бездән соң инде теге 6-7 елдан соң дигән сүз. Ни өчен? Чөнки анда бар иде татар теленең статусы проблемасы. Ринат Гатауллин шул вакытта чыгып, ул вакытта ул Башкортстан Курултайының депутаты иде, әйтте: татар телендә дәүләт теле булсын. Ни өчен? Ул әйтә: бу минем туган тел. Менә ул үзе башкорт кешесе, кыргыз кабиләсеннән, һәм ул аңлатты, монда татар телле башкортлар бик күп, шуңа күрә аларның телләре статуска ия булырга тиеш дип. Менә бу нәрсәләр турында уйлаганда безгә аның төбенә төшәргә кирәк. Ни өчен менә шулай килеп чыга? Бу проблеманың тамырлары кайда? Һәм беренче чиратта бу барып таша Нугай Урдасының тарихына. Менә ул турыда безгә ныклап сөйләшү өчен мин нәһәр күрсәтеп китәм. Минем кулда менә бер карта да бар монда. Бу күптән чыккан. Бу Татарстанның көнчыгышы. Монда күп кенә элеккеге башкорт бәйрәмнәре дип йөртелгән, төбәкләр күрсәтелгән. Алар төрле волостьлар инде, олыс татарча әйткән вакытта, төркичә ил дип әйтергә була. Менә монда әгәр без шушы составны карап китсәк, анда без күрәбез Гәрәй руын, Байлар руын, Иректе руын, Кыргыз руын, Саралы мин, Саралы мең руларын. Мин бит моны юкка да китермим тамашачылар өчен. Шул руларны без Башкортстан ягында да күрәбез. Аның дәвамнары. Һәм иң кызыгы, әгәр дә сез кирип карасагыз Нугай Урдасының кабила составына, сез шуларны күрәсез. Мәсәлән, карагыз, Нугай Урдасының кабила составлары: Мең, Кыргыз, Уйшын, Уйшыннар табын белән бәйле, Кыпчак, Сары Кыпчак дигән сүз дә бар. Һәм тагы монда күп кенә кабила составлары шушы безнең Татарстанның көнчыгышында һәм Башкортстанның көнбатышында булган төрки кабиләләргә туры килә. Моны без тарих яктан караган вакытта күзәтә алабыз. Ул бүген генә барлыкка килгән проблема түгел. Күренеш электән дә килгән байберләр. Мәсәлән, күптән түгел басылып чыкты яңадан. Менә тарих институты галимнәре эшләделәр. Кара тарих дигән чыганак. Ул чыганакта шундый кызык бер урын бар. Идегәй үлгәннән соң аның улы Нуретдин атаклы кайтып китә Башкорт иленә. Шул якты Көнбатыш Себергә таба бара, тура ягына китә. Һәм аннан соң ул анда бераз торганнан соң үлә. Аны якыннары кайтарып кире күмәләр элеккеге Алтын Урда җирләренә. Һәм менә монда күренә шушы Мангыт кабиләсе вәкиле бит инде бу атаклы Идегәй нәселе. Алар хуҗа булганнар шушы Башкортстанның хәзерге Урал буйларының берлешенә һәм Себер якларында хуҗа булганнар. Алар бит инде хуҗа булган вакытта шунда яшәгәннәр. Һәм бу турыда күп кенә чыганаклар бар. Алга таймын турында сөйләрмен дигән. Монда шуңа күрә без Нугай Урдасын күтәрергә тиешбез, аңлатырга тиешбез. Әнә безнең бер кимчелек булды. Теге 44 елга
үзәк комитетның карарыннан соң Идегәйне дә бетерделәр, Алтын Урданы да бетерделәр, һәм шуннан соң Нугай Урданың тарихын язырга да ярамады. Мен менә искә төшерәм, минем укытучыларның берсе Альфред Хасанович Халиков хәтта бер вакытны язды, Уфа татарлары алар башка бер народность халык буларак формалашканнар икән дип. Теге Нугай Урдасының тарихы юк, башка халыкларның тарихы бик нечкә кыска гына язылган иде, һәм шуңа күрә шундый караш барлыкка килә башлады. Ләкин бу тамырдан ялгыш карашлар. Хәзер без бик ачык күрәбез, бу Урал буйларындагы төркиләр башка төркиләр белән бик нык бәйле булганнар. Ихтималдагына бер нәрсә дә барырга килми. Илнур әфәнде, инде менә Нугай Урдасы дигән вакытта ул Алтын Урдага нисбәте ничек? Бу урдаларның тарихын без ничек аерып карарга тиеш? Менә 7 томлык татар тарихы бар бит инде, белгәнебезчә. Тарих институты безнең эшләде. Аның 4нче томын нәкъ менә безнең центр, мин аның төп эшен алып бардым. Менә анда Нугай Урдасы да керде, һәм Нугай Урдасы әлбәттә Алтын Урданың турыдан-туры бер варисы итеп карарга кирәк аны. Әмма әлбәттә менә бик күп сәясиләштерү, мифлар да кирип киткән. Шунында карасак, менә Алтын Урда дәүләте ничек җимерелү процессы башлана. Төрле ханнар бер-берсе белән көрәшә, һәркем җиңәргә тырыша, илне берләштерергә тырыша. Бу соңыннан барып чыкмый, һәркем үз җирендә менә кала да, әйтик, Урта Иделдә Олы Мөхәммәд нәселе, Кырымда Гәрәйләр, аннан сул кулда шулай Тука Тимер нәселеннән Гәрәй белән Җәнибәк нәселе. Алар үзара көрәшүне соңыннан туктаталар, ниндидер менә аны инерция единства дип тә әйттеләр инде. Бер дәүләт шикеллендә ул дәвам итә, һәм ул арада кем көчлерәк, кем статус буенча иң югары тора дип әйтик. Мәсәлән, тахт теле дигән, тахт теле престольное владение дип әйтә. Кайда кемдә тахт бар? Ул инде күздә тотыла, менә сарай, Түбән Иделне кем контрольдә тота. Менә Алтын Урда дәүләт. Әле 1480 елларда Сарай шәһәре исем була. Шарикларда бар. Сарай шәһәре 17нче гасырга кадәр кемнәрдер анда яшәгән, теге әз генә килгән, 17дән соң инде бөтенләй бетерелә дип әйтик. Менә дәүләтләр Алтын Урда таркала башлагач, менә ул структура итеп карасак инде әгәрдә, иң беренче урында менә Олы Урда дип тә кирип киткән, 17, 18, 19 башларында морзалар безнең милләт буларак тоткан әйбер. Морзаларның күбесе Олы Урда белән бәйле, темниклар белән бәйле. Менә аннан соң Кырым ханлыгы тахт теленә әйләнә. Олы Урда Астрахань ханлыгына гына арада менә хансыз булган күчмә кабиләләр, алар биләр тарафыннан идара ителгән. 16нчы гасырның айрым кичкенә кенәзләр дип әйтик инде. Аларның эчендә структура буларак Идегәй нәселеннән килгәннәр булган, берсе төп бей булган. Һаман да Алтын Нугай Урдасының яда Мангут йорты дип күбрәк әйтелгән, чөнки Мангут кабиләсе идара иткән, төрле кабиләләрдән торган бер милләт буларак әлбәттә формалаша алмаганнар. Алар иң беренче чиракта Сибир ханнарына, Шейбани нәселенә буйсынып торганнар. Мәсәлән, урыслар белән сугышканда да Нугай ханнары дип Сибир ханнарын атаганнар. 16нчы гасырның башларында аннан соң бетә башлый. Һәм менә Казан ханлыгы җимерелгәннән соң 16нчы гасырда инде бу дәүләт чынлап та тарала. Мәсәлән, Алытау, Җидесан, Бәләкәй Нугай, Малый Нугай дип әйтәбез инде, Казыев улус дип әйтәләр. Тарала башлый үзара төрле кабиләләр, чөнки төрлечә бер-берсенә бигә буйсынган безнең төшенчәдәге дәүләт структурасы дип карарга ярамый. Аны белгечләр күбрәк несистемный политика дип әйтәләр. Чөнки әлбәттә дәүләт формасы ул һәм татар ханлыкларында менә бүгенге көндә без татар ханлыклары дип атаган Кырым, Себер, Касым, Казан, Астрахань һәм Казан ханлыгы, Идел Урал татарлары, һәрберсендә әлбәттә этногенезда Нугай компоненты бар. Әмма менә бездә дә кайчан китәләр, Нугай бөтенесен нугайлаштыру да бара. Менә аны без арада да сөйләшкән бар. Шунында ул кадәрле зур итеп карарга ярамый, чөнки Нугай исемен дә монда карарга кирәк. Ул biraz политонимда булып киткән. Мәсәлән, безнең татарларны Урта Азия тарафлары бөтенесен Нугай дип атаган. Нугай ул синоним буларак та күп җирдә кулланыла. Нугай Урдасы турында сөйләшкәндә, башта без әйтергә тиеш, ул торган төрле кабиләләрдән. Төп кабиләләрнең саны санаулар буенча 12дән 14кә кадәр булган. Менә исемнәре минем каршыда ята. Монда көнчыгыштан килгән кабиләләр дә бар. Мәсәлән, Найман кабиләсе, алар Алтайда яшәгәннәр кайчанда. Шуңа күрә Кыпчаклар шулай шуннан килгән булырга мөмкиннәр. Әмма тагы да кызарагы Мангыт кабиләсе үзе. Менә аның турында күп генә галимнәр эшләп карадылар, ул кабиләнең төбенә төшеп җиткән юк.
Дөрес, ул монголлар составында искә алына. Теге борынгы монголлар составында. Әмма мен уйлыйм, ул бәлки монгол булмагандыр башта дип. Чөнки Джоши Алтайны яулап алган вакытта үзе белән алып кайта, яулап алганнан соң Мингат дигән кабиләнең бәкләрен. Шуңа күрә бәлки ул шуннан барлыкка килгәндер аның исеме. Аның теге ахыргы өлеше Атьят, ул монголларда күпчелекне ишеткән Фармант. Кабилә исем булырга мөмкин Мәң яли Мең. Менә шул исәптән искә төшә безнең арча якларында булган Мәңгәр авыллары. Аның аларның тарихларында Нугайларда искә алына, Ат Үрчтүдә искә алына, бу турыда безнең галимнәр яздылар. Һәм иң кызыгы, монготлар борынгырак чаракларда искә алына да, соңнан ничектер кабиләсе үзе юкка чыга. Урда кала, кабилә эчендә Монгот дигән, урда эчендә Монгот дигән кабиләнең исеме юк. Мең дигән исем бар. Мен уйлыйм, без бу тирәдә әле алга таба фикерләр тупларбыз дип, әмма иң кызыгы шунда, Уфа шәһәре һәм аның янында күп кенә җирләр Мең кабиләсе кулында булганнар. Без моны истә торырга тиешбез. Һәм менә тагы бер әһәмиятле әйбер, ул монготлар турында сөйләгәндә безгә истә торырга кирәк, алар бит алтын урданың сул канатын белән идарә иткәннәр. Идегә үзе сул канатның бәкләре бәки булган. Һәм шуңа күрә аның тирәсендә күбрәк туплаган сул канаттагы кабиләләр. Булар барысы да төркиләр, араларында кичкенә генә монгол кисәкләре бар, ләкин күпчелек төрки. Ана килеп менә Уфаның үзенең исемендә элекке исеме Имәнлек булган дип беләм. Менә шушы меңнәр белән дә бәйле түгел микән дип фикер чагылабызда. Башка шаракларны башка белән әйтергә була. Чөнки кынгыратлар белән бәйлелек тә бар бу Имән каланың. Әмма ул кынгыратлар шулай ук соңгы дәвердә ул Нугай урдасының бер кисәге булганнар, кичле кабилә Нугай урдасы составындагы. Әнвәр әфәнде, сез үзегезнең эшчәнлектә менә бу Нугай урдасына нинди мөнәсәбәттә нәрсәләр өйрәнгән идегез? Казан ханлыкның тарихы Нугай тарихы белән бик тә бәйле. 16 гасырның 30-40 елларда Нугай кабилә, Нугай урдасы бик нык көчле була. Шул вакытта Сафа Герей хан, Казан ханы Нугайлар белән берлек, союз төзи. Шул вакытта Казан ханлыгында Мангыт йорты барлыкка килә. Ул Мангыт йортының территориясы шул Казан ханлыкның көньякларында булгандыр дип уйлыйбыз. Агыйдел улысларына хәтле сузылган дип уйлыйбыз. Ул территорияларда, ул җирләрдә Мангытлар һәм яки Нугайлар үзләренең малларын көтергә рөхсәт алалар. Шулай берлек барлыкка килә. Сафа Герей вакытында бик көчле Нугай урдасы белән. И Нугай урдасының тарихы белән Казан ханлыгының тарихы бик бәйле була. Бу Нугайларның көчлелегеннән килгән вакытта 16 гасырда алар иң көчләгән вакытларында, шул 1530 елларда алар 300 меңлек атлы гаскәр чыгара алганнар. Ягъни монда котышкы зур сан битендә бу вакыт өчен, шуңа күрә халкы миллионнан да ким булмаган. Оланда теге элекеге алтын урданың кайбер өлешләре алар составына кирип китәләр шул вакытта кешегәч. Моннан соң алар битәр бик каты сугышлар алып баралар казаклар белән, алардан җиңеләләр дә бер вакытны. Шуңа күрә ул үз дәвре өчен көчле бер сәяси берләшмә булган. Ләкин менә төрле кабиләләрдән торсалар да, без рус шаракларында еш кына күрәбез исем Татарове-Ногайские дигән сүз. Ягъни руслар өчен алар татар булып тыелганнар һәм чынлыкта татар булганнар да, чөнки аларның кабиләләрен карасаң, ул Алтын Урда кабиләләре. Менә ул вакытта хәзер Нугайлар бөтенләй башка халык дигән шундый сүзләр чыга, ләкин ничек башка халык булсын? Алар стандарт Алтын Урда татарларының варислары. Шуңа күрә алар теге соңыннан гына Кавказда калган өлеше Нугай дигән этнонимны үзләштереп, башка халыкка әйләнеп китәләр. Ләкин аларның да телләре, менә гырыф-гадәтләре татарларга бик якын, шуңа күрә аларны бөтенләй аерып карарга да ярамый ул төркемнәрне. Инде мин менә төбәкче краевед буларак бер сорау туа. Безнең якларда, мәсәлән, безнең үзебезнең Әлмәт, бу шул Чирмешән яклары, Ногайская дорога, Ногайская сторона дигән ни белән тамгалана бит инде атама белән. Менә моны ничек аңларга? Менә шул Мангыт йортының кисәкләре инде ул. Ул Казан ханлыгының өлеше булган, ләкин мин уйлыйм булай дип. Казан ханлыгы Нугайларга ясак түләргә мәҗбүр булган. Кешегәч Нугайлар бер өлеш ясак шуннан җыелган һәм җибәрелгән Нугай урдасына. Әмма җир Казан ханлыгы кулында калган, Нугайларга рөхсәт ителгән Камага кадәр
җәйләү белән килергә. О чыганаклар да бар. Нугайлар Агайдыл буена килеп җиткәннәр, Кама буена килеп җиткәннәр, кай вакытта хәтта Нократны кичеп тә чыкканнар. Ягъни Вятка кадәр килеп җиткәннәр мәгълүматлар бар. Без аннан соң күрдек бит инде. Пермь якларында шулай ук нугайлар булганнар. Бу турыда сөйләштек без алдагы тапшыруларда. Нәрсә әйтәсем килә, менә Ногай урдасы дип әйтелгән дәүләтнең үзәге, менә төп җирләре кайда? Ул Иделнең сул ягыннан алып, Урал елгасы арасында менә Мангыт яшәгән Идегәнең дә шунда качканын күрәбез. Анда аның теге ядросы дип әйтәбез инде, шунда формалаша. Һәм әлбәттә алар күчмән булгач инде, әлбәттә күп җирләргә кадәрле баралар, алалар, хезмәткә керәләр. Менә монда шулай ук аңларга кирәк, теге классик төшенчәдә дәүләт булмаганлыгын. Мәсәлән, Әнвәр әйтте инде, Казан ханлыгында да Мангыт йорты булган, Мангытский улус булган. Шул вакытта мондай берне без Себер ханлыгы белән дә күрәбез. Мәсәлән, Себер ханлыгында Тайбуга нәселе идара итә һәм Ногай урдасында да Тайбуга дигән бер должность дип әйтгәндә һаман ачыклап бетерелмәгән әйбер була. Менә татар ханлыклары белән генә бәйләп күрсәтәбез. Шунында Ногай Казак ханлыгы белән бик нык бәйле. Ни өчен казакларда да хан булса да, әлбәттә аларда күчмә булгач, хан дәүләте шулай теге хан властьенда бик каты көчле була алмаган. Әмма барбер аларның ханнары бар. Шуңа күрә алар бу күчмән дөньясын берләштерергә бик каты тырышканнар. Төп Ногай җирләре бүгенге көндә Казакстан территориясында. Менә аларның бит ЖУЗ системасы бар. Кеше ЖУЗда әлбәттә анда эшләренә күп кенә теге Җидесудан өлкән ЖУЗның ниләрен кабиләләрендә бик күчереп утырталар. Әмма төп кабиләләре менә халкы шунда аларның Казакстан территориясында кала һәм казах этногенезында да зур роль уйный. Ләкин истә торырга тиеш без менә монда Башкортстан, хәзерге Башкортстан территориясында нугайларның ролендә. Аны табыр кабатлап әйтәм. Сакланган бик әһәмиятле документлар, мәсәлән, 1586 елны руслар Уфа шәһәрен төзей башлагач, анда Нугай бие урыс белән дискуссиягә керәләр, бәхәскә. Урыс әйтә, бу минем территория, кая керәсез анда? Мин монда иштәкләрдә ясак җыям. Каты дискуссия була. Димәк, монда руслар теге Казан ханлыгын яулап алгач, монда килеп керәләр. Казан ханлыгының җирләре дә булган шул тирәләрдә. Әмма нугайлар белән конфликтка керәләр шул вакытта. Димәк, нугайларның монда әйе. Калмыклар килгәнче нугайлар кирип, әле иштәкләрдән ясак җыеп 17нче гасырның башына кадәр ясак җыеп. Әйе, мен шуңа катырга әйтергә уйлыйм, шулай берне. Фақат тик 1630 еллар башында гына нугайлар моннан бөтенләй китәргә мәҗбүр булалар. Калмыклар кысрыклап чыгаралар нугайларны Иделнең уң ягына, һәм шул заманнан соң нугайлар монда кире кайта алмыйлар. Шуңа күрә менә 1630 елларга кадәр без әгәр дә карасак, ул иштәкләр яшәгән урыннарны, анда без нугайларны табабыз. Мәсәлән, бик кызык сакланган Юрматы шәҗәрәсе. Юрматы шәҗәрәсе борынгы шәҗәрә, ул хәтта бәлки 16нчы гасырның беренче ярсында язылгандыр. Шунда анда бер дата бар. Әмма анда шәҗәрәнең эштәлегендә мондай сүзләр бар. Еллар начар килү сәбәпле, монда тәрлектәр асарга мөмкин булмады. Сонсыз нугай күчеп китте моннан дигәннәр. Һәм күчеп киткән вакытта Юрматы кабиләсе вәкилләре, иштәкләр. Юрматы әйтеп китәләр, ул борынгы венгрларның этнонимы. Шуңа күрә шушы иштәкләр мөрәҗәгать итәләр нугайларга. Без сезнең белән яшәргә күнектек, безнең белән калсагызчы дип. Һәм әйтелгән, шуннан соң 300 нугай кала монда. Аларның шушы Юрматы кабиләсенең биләре дә шулардан була. Һәм әйтелгән, аннан соң бу калган нугайлар соңыннан иштәккә әйләнделәр дигән сүз бар. Ягъни монда нугай белән җирле иштәк кушылып, соңыннан гына башкалар формалаша. Менә шул күздән чыгып караган вакытта 17нче гасыр башында гына киткән нугайлар монда яшәгәндә алар кем булганнар соң? Алар татар булганнар. Алтын Урда татарлары шунда яшәгән. Татарстанның көнчыгышларында, безнең Кама артларында, Башкортстан буйларында, аннан соң Урал буйларында, аннан соң Пермьгә кадәр барып җиткәннәр. Шуңа күрә монда татар компоненты бар бу территориядә. Зур компонент ул. Һәм мин уйлыйм, татар теленең менә монда килеп чыгуы, ул теге татар укытучылары укытып йөрүләреннән түгел, тамырдан килә торган нәрсә, төптән килә торган. Шушы кабиләләрне карап чыксаң, монда Кыпчак, Нугай, шушы татар кабиләләре яшәү сәбәпле тел монда татар теле булып формалашкан башта ук. Аны кайбер галимнәр исбат айттылар. Мәсәлән, мин бер тапкыр әйткән инде, Радик Сибагатов мәрхүм инде Башкортстан университетында кафедра мөдире иде. Ул аерым бер хезмәт язды һәм шуннан соң күренде, Башкортстандагы көнбатышындагы топонимнар татар теленнән алынган. Ул борынгыдан килгән топонимнар, беркем дә аны ясалма рәвештә кертә алмый андай берне. Анда Авидель улус бит инде. Әйе.
Менә шуңа күрә Нугай дип сөйләшкән вакытта без истә торырга тиешбез. Без татарлар телендә сүз алып барабыз. Менә аннан Нугай дип әйтәбез дә бит инде бездә ишеткән бар каядыр. Мәсәлән, хәзерге Биектау районында шул Нугайларның антропологик калдыклары бар. Алар мәсәлән шул Нугайларның дәвамчылары дип. Менә бусы дөресме? Нугайларның татар этногезендә катнашулар чынлыкта бик зур. Ул аерым тапшыру оештырырга булган буенча. Безнең Казан артларында Нугайларның үзләре бар. Безнең Мамадыш якларында Нугай үзләре бар. Аннан соң Шистай, Балташ якларында менә анда хәтта кайбер топонимнар да күренеп тора. Теге көнчыгышка киткән саен ул көчәя бара. Чөнки Нугайлар бит күчмә халык булгач, алар барысы да теге утырак тормышка күчмәгән. Күбрәк алар менә шу күчеп йөрү мөмкинлеге булган урында калганнар. Анда менә эзләре бик нык. Хәтта менә безнең краеведлар да язганнар инде аны 19 гасырда Чаллы шәһәрдәге турында язган бер мәкаләдә туп-туры әйтелгән, Минзәлә булган урында Нугай ханы яшәгән дигән сүзләр бар. Һәм аннан соң башка чыгышлардан да күренә, шунда Нугайларның яшәп ятканлыклары турында мәгълүматлар бар. Конкрет. Юк, бу конкрет мәгълүматлар. Бу халык хәтерендә сакланган, юкка чыкмаган мәгълүматлар. Ә инде кирсәк шәҗәрәгә, шәҗәрәләрдә бик күп Нугайларны искә алам татар телендә. Инде менә Нугай милләтенең үзенә килсәк, менә бу катлаулы гына мәсьәлә, мин уйлыйм, ул турыда без алга тагы да сөйләшербез дип. Нугай милләте бит инде ул менә формалашкан соңгы чорда. Башта менә әйтеп китәргә кирәк, Нугайларның язмышы бик ачы булган чынлыкта. Менә Казан ханлыгы алганчы көчле генә берләшмә булган Нугайлар Казан ханлыгы алынгач бик начар ситуациягә керәләр. Кытыш ачлык башлана. Аннан соң теге джут дигән нәрсә бар. Кыш көне яңгыр явып үлән ката. Нугайлар битендә күчмәләр булгач малтар кышкы аша биргән үләннәрне. Һәм шуннан соң Нугайлар арасында бик зур үлем була. Менә шул вакытта килгән сәяхәтчеләр әйтәләр, анда Нугайлар башта 300 меңлек Нугай анда башта 60 меңгә калды диләр. Аннан соң тагы да бер заман искә төшә башлыйлар, Иделнең сул ягында 5 мең генә Нугай калган дигән сүз дә чыга башлаган. Чөнки калган иш күчеп китә уң якка. Бу вакытта Нугайлар ачлыктан балаларын саталар, мәҗбүр булалар. Һәм рус хөкүмәте дәгән алар руслар белән теге союздаш булсалар да бик ярдәмгә килмиләр. Шул заманнан Нугайлар көчсезләнә һәм әкренләп юкка чыгу процессы башлана. Уң якка чыгып киткән Нугайлар алар Кырым ханлыгына вассал буларак керәләр һәм Кырымнар белән элемтәгә кереп мөнәсәбәткә кереп, сәяси яктан да һәм кайберләре күчеп китә бөтенләй көнбатышка Добруза якларына кадәр китәләр. Шунда далаларда яшәп яталар. Менә ул көнбатышка киткән Нугайларның язмышы беренче чиратта Кырым татарлар белән бәйле булу сәбәпле, алар бер әлеше Кырым татарлар белән кушылып, шунда бер субэтник төркем буларак яшәләр. Менә Кырымнарда булган Дола татарлары ул шул Нугайлар инде. Алар соңгы дәвргә кадәр яшиләр, ә менә Кавказда калганнары бер кичкенә генә төркеме, ансы аерым этноним саклап калып, хәзерге Нугай халкына әйләнә. Аның саннары бик зур түгел, 70 мең чамасы гына халык. Теге телләрнең үзенчәлекләрен саклаганнар. Кырымдагылар Кырым татарлары белән кушылу сәбәпле телләре үзгәргән. Хәлбуки алар татар теленә якынрак. Мен аларны ишеткәнем бар, аларны аңларга мөмкин. Ул менә кабиләләр киткәннән соң да Кырым ханнары Абдулгафар Каримида да әйтелә, менә Кырымга күчеп утырган Нугай урдасыннан күчкән кабиләләр ул аларга ышанмый башта. Чөнки Нугай урдасы белән сугыш бара, бигрәк тә Казыев улысы турында алар дошман булганнар бит. Һәм соңыннан ханга әйтәләр, юк, алар дошман, алар бер-берсе белән берничек тә мөмкин берләшеп түгел. Теге Нугай белән бу Нугай дип атаган кабиләләр иде, әлбәттә, бер-берсе белән дошман, бер-берсен күрә алмыйлар. Һәм аннан Казыев улус килә, менә аның Абдулгафар Карими бик команда яза инде. Шулай ук проблема өстенә проблема, Кырым ханлыгының гел арттан сата проблемалар. Эшенә күчеп утырган теге Нугай урдасыннан күчкән кабиләләр киресенчә Кырым ханнары янында. Чөнки бер-берсенә дошманнар. Бу нәрсәне күрсәтәсе килә инде. Менә Нугай урдасы дип әйткәндә, шулай бер ниндидер бер милләт бүлешкән дигән түгел. Менә бу Нугай урдасы җирлегендә йөргән төрки татар кабиләләре, менә бу Алтын Ордадан калган кабиләләр, алар менә үз урыннарын тапканнар. Әлбәттә, бейләр системасы аларны ничектер берләштереп тора алган. Әмма сонында ул проблема да чыккан. Менә шул Юсуф Мирза, Исмаил Мирзага бит буйсынмый. Каршылыклар каян килеп чыган. Ул яктан безгә әйтергә кирәк, шулай ук Нугайлар бит Казан ханлыгында
хезмәттә булганнар һәм соңгы дәвердә менә нугайларның зур өлеше шул ук Исмәгыйль Казан ханлыгына ярдәмгә килмәсә дә, ярдәмгә килүче нугайлар булганнар. Мәсәлән, чыганаклар нигезендә без беләбез, Астрахан ханлыгыннан килгән 3000 нугай гвардиясе Казанны саклауда катнашкан. Алар анда ахыргача сугышканнар. Исән калганнары чигенгән безнең Алабуга ягына һәм шунда утырып калганнар. Аннан чыккан затлы татарлар да билгеле, атаклы сәясәтче һәм татар галиме дә әйтергә була, руслашкан дөрес Борис Ишболдин шул нәселдән. Һәм ул татарлар турында китап та яза соңыннан. Әмма бабалары Иж елгасы буенда яшәп атканнар Казаннан киткәннән соң. Менә нинди кызыклы сәхифәләр ачабыз, тарихның тирән төпкеләренә төшкәч. Бүгенге әңгәмәбезне шуның белән төгәрәкләрбез. Алдагы көннәрдә шушы кызыклы тарихи темаларны дәвам итәрбез. Галимнәребез студиягә чакырылачак. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк.